Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы. Студиядә Илгиз Шәкуров. 11 октябрь яңалыклары турында алдагы ярты сәгатьтә. Татарстан, Үзбәкстан хезмәттәшлеге. Президент Рөстәм Миңнехановның эш сәфәре һәм ике республика арасындагы уртак проектлар турында Фәйрүзә Мәҗитова. Миллиардлы суммаларга нинди эшләр башкарыла? Кирәкле жол безнең Казаныбыз өчен. Чөнки ул Мамадышский трактны бушатачак. Быел республикада юл эшләре программасы ни дәрәҗәдә үтәлә һәм нинди яңа эшләр каралган? Гөлнас Сайфетдинова шул хакта. Җиңү теләге белән янучы нәфис сүз осталары. Шушы конкурста катнашуым, әлбәттә, үземне сынап карау. Татар сүзе конкурсына гаризалар кабул итү дәвам итә. Конкурсның шартлары хакында Инзилә Хөсәйнова. Татарстан президентының Үзбәкстанга эш сәфәре дәвам итә. Бүген ул иң югары дәрәҗәдә узды. Рөстәм Миңнеханов Үзбәкстан президенты Шәүкәт Мирзиев белән очрашты. Ике арада хезмәттәшлекне тагын да җәелдерү турында сөйләштеләр. Мәдәни, икътисади, сәнәгать өлкәсендә уртак проектларның саны арта. Бүген президент Ангрен шәһәрендә резина техника заводын карады. Кичә Джизак шәһәрендә Казан федераль университетының филиалы эшли башлаган иде. Быел Татарстан белән Үзбәкстан эшмәкәрләрен берләштергән Чирчик индустриаль технопаркы да кабасты. Рөстәм Миңнехановның Үзбәкстанга эш сәфәре хакында Фәйрүзә Мәҗитова. Татарстан президентының Кояшлы Үзбәкстанга эшлекле сәфәренең икенче көне. Бүген Рөстәм Миңнеханов республика президенты Шәүкәт Мирзиев белән очрашты. Россия белән Үзбәкстан арасындагы мөнәсәбәтләрне ныгытуда ике республика арасында хезмәттәшлекне җәелдерүдә мөмкинлекләр булдырган өчен Шәүкәт Мирзиевка рәхмәт белдерде. Быел Россия белән Үзбәкстан арасында дипломатлык мөнәсәбәтләре урнашуга 30 ел тулды. Шушы дәвердә без сәнгать, сәнәгать, мәдәни, гуманитар өлкәдә эшчәнлекне саклап кала алдык, ди Рөстәм Миңнеханов. Икътисади хезмәттәшлектә активлык артагына Чирчик химик индустриаль технопаркы ачылды. Быел аңа 6 резидент өстәлгән. Уртак предприятиеләр барлыкка килә. Узган ел ике республика арасында товар әйләнеше 23% арткан. Быел 34%. Автопром, нефтянка, энергетика. Все эти направления здесь очень перспективны. И мы получили одобрение, чтобы по всем этим направлениям работа шла. Мы благодарим уважаемого президента Мирамоновича, значит, за его позицию, за отношение к России, отношение к Татарстану. Мы очень удовлетворены нашим визитом. Бүген Рөстәм Миңнеханов Үзбәкстан икътисады белән танышуын дәвам итте. Ангрен шәһәрендә резина техника заводын карады. Монда конвейерлар өчен тасмалар, авыл хуҗалыгы техникасы һәм автомобильләр өчен шиналар чыгаралар. Ел буена 3 миллион 200 мең дана товар җитештерергә планлаштыралар. Рөстәм Миңнехановка технология турында сөйләделәр. Монысы Ташкент шәһәренең IT-паркы. 3 ел элек ачылган. Аның эшчәнлеге белән Рөстәм Миңнехановны да таныштырдылар. Бизнес-инкубаторлар программасы венчурлы финанслау эшен башларга җыйналар. IT-парк территориясендә академия, IT-лаборатория һәм кунакхана ачарга телиләр. Это университет ИМХА, это совместно с Кореей открыт у нас университет информационных технологий. Он очень продуктивный. Рөстәм Миңнеханов бу IT-паркның мөмкинлекләрен һәм эш тәҗрибәсен өйрәнеп, Татарстан компанияләре белән хезмәттәшлек итү бурычын куйды. Фәйрүзә Мәҗитова, Яңа Гасыр каналы. Бүген күрше Башкортстанда Россия герое танылган сугышчы генерал-майор милләттәшебез Миңнегали Шаймуратовка һәйкәл ачылды. Аларда бүген республика көне билгеләп үтелә. Тантанада Башкортстан башлыгы Ради Хабиров, Татарстан премьер-министры орынбасары Васил Шайхразыев, Донецк халык республикасы башлыгы вазифаларын башкаручы Денис Пушилин катнашты. Миңнегали Шаймуратов сугыш кырларында зур батырлык күрсәткән милләттәшебез. Бөек Ватан сугышында аның җитәкчелегендәге дивизия 4000-нән артык чакрым юл узган. Аның сугышчылары орден медальләргә ия. 78-е Советлар Союзы герое, 5-се Дон орденының тулы кавалеры. Кызыл армия тарихында башка бер генә дивизиядә дә моның кадәр геройлар юк. Миңнегали Шаймуратов 1899 елда Биштәк авылында туган. Хәзер бу Кырмыскалы районы Шаймурат авылы. Туган авылын аның хөрмәтенә атаганнар. От күршеләрнең танылган Шаймуратов генерал җыры нәкъ менә аның турында. Документларда ул үзен гел татар дип күрсәтә торган булган, шәхси карточкасында ул милләтендә туган телендә татар дип язган. Бүлеккә ия булу турындагы документта да аның милләте татар дип күрсәтелгән.
Сегодня для всей нашей республики особый день, потому что имя генерала Шаймуратова дорого каждому башкортостанцу. Но мы постарались сделать этот памятник не только генералу Шаймуратову, а всем павшим в боях за Родину. В этом смысл большой этого памятника. И что символично, вы знаете, что генерал Шаймуратов погиб, освобождая Донбасс. И это переплетение истории, это то, что нужно нашей молодежи, нашим ребятам, которые выполняют сейчас свой ратный долг. Геройға һәйкәл Уфаның Совет мәйданында урнашкан Миңнегали Шаймуратов атка атланган килеш сурәтләнгән. Һәйкәлнең ике ягында 24 колоннадан торган колоннада бар. Конкрет кешегә куелса да, һәйкәл туган илен саклаучы барлык сугышчыларга багышлана, ул төрле буын кешеләре өчен каһарманлык үрнәге булып тора. Колоннадага туган ил өчен һәлак булганнарга багышлана дип язып та куелган. Башкортстаннан махсус хәрби операциягә җыелган батальонда Герой Шаймуратов исемен йөртә. Өлешчә мобилизациягә эләккән Башкортстан ир-егетләренең бер өлеше бу атналарда Татарстанда өйрәнүләр уза. Башкортстанда республика көне уңаеннан аларга бүген Казанда концерт куйдылар. Аны күрше республиканың Нефтекамск шәһәре дәүләт филармониясе артистлары әзерләгән. Алар рус һәм башкорт телләрендә чыгыш ясады. Максатлары өлешчә мобилизация буенча алынган егетләргә туган як җылысын бирү, рухларын күтәрү. Biz бүгенге көндә үзебезнең монда Татарстанда үткән солдаттарыбызга, уларга рухи азык, туган як моңдар алып килдек. Уларга күтәренке кәефтәр теләйбез. Һәм уларның барган урындарына, гаиләләренә имен-һау йөреп кайтуларын теләп килдек инде. Безнең өчен олы байрам. Туган якта без ул көне ял итәбез. Шул туганнарга йөрибез. Олыларды хөрмәтләйбез. Шул үзебезнең тарихыбызны исләйбез. Әйбәт, тусайын төрлесе. Күпселеге был байрамда эште була торган. Монда әйбәт каршы алдылар инде. Авылда бу Башкирияда икенче төрле булса, концерт куеп, өстәл артында табын корып, шулай байрам итәләр. Татарстан Диния нәзарәтенең өлешчә мобилизациягә эләккән хәрбиләргә кирәк яраклар сатып алу өчен акча җыю турында безнең тапшыруда мәгълүматы чыкканнан соң тагын 2 миллион сум акча күчергәннәр. Дум һәм Зәкат фонды тамашачыларга рәхмәтен белдерә. Узган атнада 1,5 миллион сум акча җыелган булса, тапшырудан соң ул 2 миллионга җиткән. Койбыш, Гырҗе, Кама тамагы, Тәтеш кебек район мөхтәсибәтләре изге эшкә үз өлешен кертә. Акциягә шулай ук эшмәкәрләр дә кушылган. Хәйрия акчасына хәләл ризык, жылы кием салым һәм аптечкалар алыначак. Акча күчерү өчен QR-кодны экранда күрәсез. Быел Татарстанда юл эшләренә моңарчы күрелмәгән суммада 190 миллиард акча тотылачак. Финанслауда күләмле зур объектларда күп. Иң зур чыгымнар М12 трассасына китә. Аннан кала кулачлы эшләр М7 юлында башкарыла. Зур проектлар белән бергә төбәк дәрәҗәсендәге авыл юллары, фермерлык хуҗалыкларына, бакчачылык ширкәтләренә илтүче юлларны нормативларга туры китерү буенча эш дәвам итә. Быелга юл программалары ни дәрәҗәдә үтәлә? Алда нинди эшләр көтә? Келесі репортажда. Төбәк карамагындагы Лаеш Шырпы юлы быел имин һәм сыйфатлы юллар илкүләм проекты буенча ремонтлана. 3 чакрымда эш башкарыла. Шул рәвешле шушыннан Лаешка кадәрге 11 чакрым юл хәзер тулысынча тиешле нормативларга туры килә. Мондагы асфальт катламы нык искергән була, ямап торуның файдасы калмый. Юл салучылар июль аенда эшкә тотыналар. Бүген монда бөтен эш тәмамланган, юл белгеләрен дә урнаштырып бетергәннәр. Һәр яхшы әйбәт. Отличный уровень. Все разметочки, все самые обочины сделано. Очень приятно посмотреть на дорогу. Юлны бөтенләй ябып торырга туры килә. Төзүчеләр асфальт катламын тулысынча алыштыра, юл кырыйларын ныгыта. Бу юлны төзегәндә кулланылды местный материал. Местный материал ул щебень Уралдан, цемент безнең монда Татарстаннан ул. Асфальтобетонны без үзебез эшлибез. Безнең АБЗ, асфальтобетонный завод, аэропорт якларында. Юл салуда кулланыла торган материаллар гына түгел, техникада үзебездә җитештерелгән булырга тиеш. Үзебезнең чыгарган техниканы КАМАЗда, ЕЛАЗда ныграк кулланырга кирәк. Безнең беренче автогрейдер 3D оборудование белән менә әле 4-5 көн элек кенә җыелып чыкты. Гади юллар һәм авыл хуҗалык юллары үзебезнең техника белән эшләп китергә исәп бар иде. Чөнки безнең техниканы дөнья күләменә күтәрер өчен әле 1-2-3-5 елда үтергә может. Шуның өчен күп кенә юлларда үзебезнең техника белән эшләп җибәрсәк, ул шушы эшләгән вакытта
үзенең испытанияларын үтәчәк. Эш күләме күп. Быел республикадагы барлык юл эшләренә 190 миллиард сум акча каралган. Шуның саллы өлеше 101 миллиарды зур проект М12 тизирешле юлына. Аның 7-8 этабы безнең республика аша уза. Икенче зур эш М7 трассасында алып барыла. Ярчаллы һәм Түбән Кама шәһәрләренә кермичә үтә торган юлда эшлиләр. Моннан тыш 2024 елга күптәнге хыял тормышка ашады министр. М7 трассасы тулысы белән 4 полосалы булачак. Башкалада да кулачлы эш бара. Осиново бистәсе Горький шоссесында юллар төзекләндерелә, Вознесение трактын салалар. Вознесенский трактның акча мәсьәләләре бик зур. Әле менә без эшләтергән объемнар ул бөтен трассага әле җитмәй. Бюджетларга да керәбез, менә бюджетның кредитларга да керәбез. Ләкин ул бик кирәкле юл безнең Казаныбыз өчен. Чөнки ул Мамадышский трактны бушатачак. Аннан соң инде ул юл ачылганнан соң безнең Питрәч районы төзелә торган оешмалар да тагында калкып китәчәкләр дип уйлыйм. Казанга керү юлында бүкелләрне бетерү буенча икенче юнәлештә дә эш бара. Лаешның Сыкуры авылы машина агымын сыйдыра алмый, аны урап уза торган юл салачаклар. Хәзер проектын әзерлиләр. Быел дәүләт экспертизасына тапшырырга җыенабыз. Җир участоклары бизнес проектларга кермәс өчен авылны 6 чакрымда урап узачак юл сайланды. Ул салынгач 20 чакрымнан башлап юлны төзекләндерә башлыйбыз. Бу 5 еллык план. 2027 елга тәмамланырга тиеш. Юл эшләре сезоны тәмамланганчы быелга имин һәм сыйфатлы юллар илкүләм проекты буенча эшләрдә тәмамланачак. 65 объект өчен 10 миллиард сум бүленә, яртысы республика казнасыннан. Бүгенгә 51 объектта эш тәмамланган. Төбәк юлларында капиталь ремонт 95%ка башкарылган. Дөрес, эшчеләргә кытлык бар. Кайбер юлларда Самара, Белоруссиядән дә килеп эшлиләр. Гөлназ Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бөектау әтиәниләре сөенечле хәбәр җиткерде. Мондагы 5нче мәктәпкә илтүче юлны тәртипкә китерә башлаганнар. Сентябрь башында без дә анда булып кайткан идек. Ул чакта әтиәниләр яңа мәктәпне төзүделәр төзүен, әмма аңа илтүче юлны тулысынча ясап бетермәделәр дип сөйләде. Машиналарга узарга урын бар, җәүләләр өчен юк. Район хакимиятендә ул чакта юл билгеләре кую, сызыклар сызу, тротуар салу өчен 50 миллионнан артык акча кирәк дип белдергәннәр иде. Менә бүген әтиәниләр сөйләвенчә эшкә тотынганнар, асфальт салалар, җәүләләр чыгу урыны да булачак. Мин баланы машинада йөртәм. Машинада йөргән кешегә дә куркыныч иде. Потому что ике яктан да пешеходлар бара, балалар әниләре белән, балалар үзләре. Тротуарлар булгач инде водительләргә дә удобно була, мәктәп балаларына, әти-әниләргә дә. Балаларны карап кына барадыр, инде прям жул кырыена баралар. Үзгәрешләр бар. Менә тротуар сала башладылар. Бик җайлы булачак. Моңа кадәр балаларны һәр көн әти-әниләр затырга тиеш булса, бу сюжеттан соң менә тротуарлар ясалгачтын без балаларны үзләрен генә чыгарып җибәргә куркмаячакбыз. Строительство порядка 600 метров тротуара. Хәзер төзелеш эшләре бара. 600 метр тротуар салыначак. 14 юл билгесе урнаштыру каралган. Машиналарның тизлеген киметү өчен ясалма калкулыклар булыр дип планлаштырыла. Әлеге эшләр ай ахырына тәмамланачак. Бүген Казанның 183-нче гимназиясендә кыска ялганыш сәбәпле янгын чыкты. Шунда ук урынга янгын сүндерүчеләр килә. Татарстанның гадәттән тыш хәлләр министрлыгы мәгълүматына караганда, зарядкада торган телефон чыбыгы төтенли башлаган. Мәктәп җитәкчелеге ашыгыч рәвештә укучыларны бинадан чыгара, 1200 бала һәм 143 хезмәткәрне эвакуациялиләр. Аларны мәктәп янәшәсендәге балалар бакчасына алып керәләр. Әлеге хәлнең сәбәпләрен прокуратура тикшерә башлады. Пожарный машиналар килгән иде. Ничек ут чыкканын күрмәдем, ул теге якта икән. Мәктәптә пожар булуын мәктәп укытучысы безнең мәктәпнең WhatsApp группасына хәбәр җибәрде һәм шул хәбәр аркылы без билдек. Безнең классның укытучысы безнең күрше домда яши һәм ул укытучы безнең балаларны үзенең өенә алып кайтты. По прибытии первых пожарных подразделений Беренче янгын сүндерүчеләр килгәндә мәктәптә эвакуация бара иде. Уку йорты җитәкчелегенең төгәл эшләү нәтиҗәсендә бинадан 1200 укучы һәм 143 хезмәткәр чыгарылган иде. Зыян күрүчеләр юк. 3 человека персонала, пострадавших, к счастью, нет. Әгәр сезнең дә безгә җиткерәсе яңалыкларыгыз булса, WhatsAppка языгыз. Номеры 89874-20-01-01. Хәбәрләрне фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәрергә мөмкин.
Казандагы автосалоннарына азык-төлек кибете һәм офислар өчен сата башлаганнар. Экспертлар машина базарында зур компанияләр һәм кулланылышта булган автомобиль белән сәүдә итүчеләр генә калырга мөмкин дип саный. Моның сәбәпләре нидә? Бу хакта бүген Реальное время интернет-газетасы яза. Бүген Фәрит Мөхәммәтшин Төркмәнстанның Казандагы генераль консулы белән очрашты. Гуйч Гәрәев бу вазифага узган атнада билгеләнде. Фәрит Мөхәммәтшин аны яңа эше белән котлады һәм Татарстан белән Төркмәнстан арасында дустана мөнәсәбәтләрнең ныгыячагына ышанычым зур диде. Узган ел ике арадагы товар әйләнеше 77 миллион доллардан артып киткән. Татарстан белән Төркмәнстан сәүдә-икътисад, мәдәният өлкәсендә хезмәттәшлек итә, гуманитар элемтәләр ныклы. Татарстанның Халыклар ассамблеясендә Төркмәнстан милли мәдәни берләшмәсе актив эшли. Киләчәктә ике арада парламентара хезмәттәшлекне яңа дәрәҗәгә чыгару бурычы тора. Бу фикерне май аенда Татарстанга килгәч Төркмәнстанның халык мәслихәте милли киңәш рәисе Гурбангулы Бердимөхәммәтов әйткән иде. Татарстан дәүләт советы һәм Төркмәнстан мәҗлесе арасындагы уртак эшчәнлек турында килешү 10 ел элек имзаланган. Бүген башкалада яшь галим һәм ионлы имплантация өлкәсендә эшләүче физика белгечләренең бөтен Россия конференциясе башланды. Бу өлкәдәге яңалыкларын уртаклашу өчен илнең төрле төбәкләреннән 100гә якын галим килде. Элек монда очрашу Түбән Новгородта үткәрелсә, быел башкаланы сайлаганнар. Бу юкка түгел, Казандагы ионлы имплантация мәктәбенә нигез салучы Илдус Хайбуллинның тууына быел 85 ел тула. Якташыбызның ачышлары чит илләрдә дә билгеле, ил тарихында тирәнес калдырган шәхес турында Чулпан Касымова. Уходил в 7 утра, приходил в 11 ночи. Рөстәм Хайбуллин әтисе турында шулай искә ала. Алны-ялны белми фәнгә хезмәт итте ди ул. Академик Илдус Хайбуллин Казандагы ионлы имплантация мәктәбенә нигез салучы, Татарстан фәннәр академиясенең әйдәп баручы галиме була. Лазер белән яндыру, микроэлектроника җитештерү технологияләрен уйлап таба. Вы взгляните на свои смартфоны. Ионлы имплантацияның нәрсә икәнен аңлау өчен смартфоннарга карауда җитә, яисә башка электрон гаджетлар, телевизорга. Булар барысы да ионлы имплантация технологиясе белән ясалган. Лазерный отжиг, ионная имплантация, ул бик четерекләберләр, анда именно неравновесное состояние парамагнитных центров и так далее. Шундыйга китә, понимаете? Аны зафиксировать өчен шул лазерный отжиг кирәк. Илдус Хайбуллин кичкенәдән фәнгә тартыла. Мәктәптә укыганда ук консерва банкасыннан радио алгыч ясаган. Казан авиация институтының радиоинженерлар әзерләү факультетында белем алганда Юрий Гагарин очарга тиешле Восток 1 космик корабленә ерактан торып идарә итә торган телеметрик система ясарга дигән дәүләт заказы килә. Яшь галимнәр аны 7нче заводта лаеклы башкарып чыга. Илдус Хайбуллин беренчеләрдән булып республикада ионлы имплантация фәнен булдырган кеше. Бүгенге конференциядә бу өлкәдәге яңалыклар турында фикер алышырга 100дән артык галим килде. Россиядә микроэлектроника өлкәсендә импортны алмаштыру бурычы тора. Ионный имплантация инде ул менә микроэлектрониканың бер өлеше. Менә хәзер бит инде менә шул микросхемалар, транзисторлар ул һәрбер самолетта, телефонда да булат кирәк була торган әйбер. Менә алар хәзер безнең илдә менә аларны ясау әзгенә менә ничектер бик яхшы бармый. Конференция әле 3 көн дәвам итәчәк. Галимнәр үз идея һәм тәкъдимнәре белән төрле секцияләрдә таныштыра. Чулпан Касымова, Ленар Хуҗахматов, Яңа гасыр каналы. Татар сүзе халыкара нәфис сүз телевизион конкурсына гаризалар кабул итәләр. Бүген бәйгедә катнашырга теләк белдереп видеолар җибәрүчеләрне Шаян ТВ каналына кунакка чакырдылар. Бу иҗади гаилә, профессионаллар һәм чыгыш ясарга теләүче нәниләр. Исегезгә төшерәбез, конкурсны Татарстан президенты каршындагы комиссия ярдәмендә безнең канал оештыра. Быел ул телевизион форматта узачак. Катнашу өчен татар әдәби әсәрләрен сәнгатьле укып, видеоны конкурсның рәсми сайтына җибәрергә кирәк. Беренчеләрдән булып гариза юллаган нәфис сүз осталары белән Инзилә Хөсәенова аралашты. Утыр. Сөйләшик әле бер. Шәйләп тормасак ярый. Ләйсән Миңнәхмәтова көн сайын диярлек сәхнәдә чыгыш ясаса да дулкынланам ди. Бүген дә Әкият Курчак театрының яшь артисты үзе язган шигырен кабатлый. Шушы конкурста катнашуым, әлбәттә, үземне сынап карау. Аннан конкурс бит ул тәҗрибә алышу. Профессионаллар белән дә. Мин гомумән бәләкәйдән үк шигърияткә гашык кеше. Әйдә улым кабатыйк әле. Мин Шарапов Ратмир, Хөпшин татар малае.
Башында түбәтәй өстендә камзул, татарлыгы ерактан ук күренеп тора Ратмир Шәрәповның үзенә әле 5 кенә яшь конкурста катнашу өчен бабасы шигырь язып биргән. Бүген Шаян ТВ тамашачысында жюриларны да шаккаттырырга тели. Мин шигырь яратам. Виш әкиятләр сөйли. Дәтием язып бирде. Теләшидән Фирүзә Мансурова исә татар сүзендә беренче генә мәртәбә катнашмый, ләкин быел иҗади гаилә буларак чыгыш ясарга уйлаганнар. 2 яшьлек кечкенә улы Сөләйман да читтә калмый. Төлке белән каз дип аталучы татар халык әкиятен бергәләп мультфильм рәвешендә төшергәннәр. Мондый конкурсларда теләп катнашабыз, чөнки татар телен үстерәсебез килә. Бу безнең байлыгыбыз, милләтебезнең байлыгы. И туган тел, и матур тел, әткәмәнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Жюри әгъзалары беренче чиратта катнашучының сөйләм теленә игътибар итсә, икенчедән аның актерлык осталыгы да исәпкә алыначак. Шулай ук костюмнар да чыгышка туры килүе һәм музыкаль бизәлеш булу да хуплана. Конкурс Татарстан президенты каршындагы комиссия ярдәмендә тормышка ашырыла. Анда шигырь яки чәчмә әсәрләрне яттан сөйләп, видеога төшереп җибәрергә кирәк. Соңыннан аны экранда күрсәтелгән почтага юллыйсы һәм анкета тутырасы гына кала. Номинацияләр 6: 10 яшькә кадәр булган катнашучылар, 11 яшьтән 17 яшькә кадәр, 18 һәм оннан өлкәнрәкләр, иҗади гаиләләр, профессионаллар һәм үзләре шигырь язучылар. Иң актив номинация ул шигърият инде, әйбит. Шулай ук әйтеп китәсем килә, үзем язган шигырь номинациясендә гариза бирүчеләр дә күп. Ягъни үзләре язган шагыйрьләр, яшь шагыйрьләр, шагыйрәләр безгә яшьләре дә, өлкәнрәкләре дә барысы да катнаша. Быел фестивальдә яңалыклар бар, ул телевизион форматта үтә. Ягъни катнашучыларның иҗади эшләрен Яңа гасыр һәм Шаян ТВ каналларында карап булачак. Премия фонды 1 миллион сум, гаризаларны 31 октябрьгә кадәр кабул итәләр. Индилә Хусейнова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда хаватырышы чыгарылышым сүзне гәнәшенең мәгълүматыннан башлыйбыз. Данил Мастердан яңа акция. Бортик октябрь азагына кадәр үзегез теләгән корпус җиһазына 10% ташлама белән заказ бир. Казандагы телефон 260-766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулавызынакай Әлмәттә болытлы яңгыр явачак 10 градус җылы. Төньяк көнчыгыштан Түбән Кама Яршалы Алабугада сүрән көн температура 12 градус. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида яңгырлы җылылык 11 градус. Төньяк көнбатыштан Арча-Кукмара Балтачта явым-төшемнәр температура 11 градус җылы. Көньяк көнбатышта Болгарбай Чүпрәлдә урыны белән яңгыр 10 градуска кадәр җылыта. Чистән Уратмамадышта явым-төшемнәр 11 градус җылы. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Аверс банкы бизнеска яңа тышкы икътисади эшчәнлеккә күнегергә ярдәм итә һәм бушлай исәп-хисап счеты ачарга. Халыкара банкларда төрек лирасы, Кытай юаны, Казахстан теңгелары белән эш иткәндә түбән комиссия тәкъдим итә. Банк Аверс помогает бизнесу адаптироваться к новым условиям внешнеэкономической деятельности. Банк расширил возможности по валютному обслуживанию клиентов. В рамках акции «Выгодный ВЭТ для бизнеса» Банк Аверс предлагает бесплатное открытие расчетного счета и сниженную комиссию на международные переводы. Банк Аверс. Надежность имеет традиции. Мәркәзебез Казанда болытлы, төнлә яңгыр явачак, көндез явым-төшемсез диярлек, температура көндез 9-11 градус җылы. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 89%. Җил көн батыштан уртача тизлектә. Һава торыш турында әлегә менә шулар иде. Безнең каналда калыгыз.